İstəyirsiniz müxtərim tamaşaçılarımız, siz Totarlar Topşırıvın Parisiz. Bugün bizim programıda. Qasırlar aşa uzğan Totar izi. 19-cı qasır axırında, həm 20-ci qasır başında bay səvdəgər kişi, mecenat kişi, Ayt Muhammedov Tuxtasın Xacı Safraliyevic saldırgan mənə bu məçidini. Onun maqsatı tarixini soqlap qalu. Весь этот музей вот был построен, создан чисто на его инициативе. Бір ғасырлық тарих, Қыткүл ауылы мешіті. Алдағы күнде біздің балаларымыз, ұнықларымыз мұндағы ғұрып ғадәтлеріні, тәртіплеріні сақлап қаларға бүтін істерін көрсетірлер. Шуашстан Республикасы Татар Тимеші ауылы тарихы. Motor, şista, tizik, yol dikken Totar ауылары. Totar Тимешінде мәселен қиылар көп, ілерге сүкіртілген болса да, һәр бір йырт қашында диярлік қойы бар. 10 yıl devamında toplanan eksponatlar. Bu iş kuralını ben tozu ağıldan alıp geldim. Bu babayının jün tutatırgan iş kuralı. Tümen ülkesi Rusya'nın en zor tübəklərinin birisi. Ul 38 rayon hem 26 şəhərini birləşdirir. Ауыл жерлігінде яшаушы тотарлар башлыша Түмән өлкәсенең көньяк районнары Тубыл, Вагай, Яркәү, Ялутырда ғұмыр итәләр. Біз әлеге районнарның кайберләрендә булып кайттық. Бүгін Тубыл қаласының Татар бистесі турында жеткірербіз. Онда ғасырлар аша узып, Татар ізі соқлана. Сөз Ләйсәнә Садретдиноваға. Менә ул Татар бистесі ғұмыр-ғұмырға милләттәшләребез ғұмыр иткән урыннар. Бір яғыбызда мәғариф ушағы 100 йылдан артық, 100 йылдан артық тарихы булған мәктәп булса, ә инде бір яғыбызда 19-нчы ғасыр ахырында салынған мәсҗит. Бизнең мәсҗиткә инде 100 ашу йыл. Халык йөрите Аллага шөкер. Ну, кан ашкарат көндүл, но Аллага шөкер йөри. Йомаларны үткәсәбез, курбанны салабыз мында. Ифтарнарны кылабыз. Аллага шөкер. Рамазан айында йылышабыз иплеп. Мәчетнең гомумән татар бистәсенең үз тарихы, аны милләттәшләребез саклый өйрәнә. Шул татар бистәдә 4 тарихи һәйкәл сакланып калынган. Менә сез күргәнегезчә мәчет, татар мәчете, татар электә булган татар мәктәп, хәзерге тапчы образовательный мәктәп, татар электә татар китапханасы эшләп торган шунда һәм татар садиге, балалар бакчасы. Хәзерге көндә бу садик инде 15-нче мәктәпкә безгә кушылган. Инде электә хәзер дә инде без тыгыз элемтәдә эшләп торабыз. Мәктәп эшчәнлеге хакында без тулырак киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Кыскача гына әйткәндә, әлеге мәктәпнең тарихы бик бай. Ул 1919 елда Нариманов исемендәге башлангыч мәктәп булып ачыла. 1924 елда Надежда Крупская исемендәге 7 еллык татар башкорт мәктәбе статусын ала. 1951 елда урта татар мәктәбе була. 1968 елдан башлап барлык фәннәр дә рус телендә укытуга күчерелә. Илдә демократик үзгәртеп кору чорында 15-нче мәктәпнең дә яңарыш чоры башлана. Аның белән инде менә 2 дистә ел дәвамында Арамыш районында туып үскән талантлы педагог һәм җәмәгать эшлеклесе Сәйид Захир улы Хисматуллин җитәкчелек итә. Мәктәбебез безнеке өлкәдә беренче урында булган. Хәзер инде без күтәрдек статусын мәктәпнеңке улды урынга. Областной өлкә фестивальләр, конкурс татар укытучыларныкы, татар мәдәник мәктәпләренеке конкурслары монда бездә үтә. Зур рәхмәт безгә белдергем килә Татарстанга, Министерство образования Татарстанга. Монда безгә булышып, пособиялар белән үткәреп метод объединяялар. Тот опыт, который Казан Тапор, без мында транслирует, а без 15-нче мәктәп аркылы башка татар мәктәпләргә. Бүгенге дилдә без работаем в рамках школы с этнокультурным компонентом, базисный учебный план та 2 сәгать татар тел, 2-нче класстан башлап 11-нче хәтле. А 1-нче класста безнеке түгәрәк формада үтә. И шул татар теленә хәзер есть возможность 3-нче сәгатьне, если есть возможность, санпин позволяет 3-нче сәгатьне, суббота көнне без еще үткәрәбез. Әйткәнебезчә, әлеге бер гасырлык тарихны үз ишенә алган белем йорты хакында кабат та сөйләрбез. Әлегә татар бистәсе буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бу мәчетне инде таштан, кызыл кирпичтан салдырган кеше Айтмөхәммәтов Туктасын Хаҗи. Ул
Бу мәчет ректе болған ағачтан ясалған. 19-шы ғасыр ахырында һәм 20-шы ғасыр башында кирпичтен. Бу бай сәүдәгәр кеше, меценат кеше Айтмөхәмәтов Туқтасын Хаҗи Сафралевич салдырған мине бу мәчетне. Бу инде мине янындагы кызыл балалар бакчасы, аның кияүенә, аннан алда инде Тушаков Али Матикеевич деген кеше салдырған бу кирпичен. Анда да ағачтан ясалған болған гөрт. Ул аны кирпичтә яздырып алған. Соңыннан инде ул разряд сеткәннән соң ул купец Алимбай аны Чынбаев деген Айтмөхәмәтов Туқтасын Хаҗинең кияуы Чынбаев Мөхәммәт Сафар деген кеше сатып алған. Аның күп йортлар булған мине бу урамда, күп йортлар. Татар китапхана мине бу аскы өлеше кирпичтән ясалган, өстесе агачтан ясалган. Шунда торган Айтмөхәмәтов Туқтасын Хаҗи Сафралевич. Үзенең өйе булган, беренче хатында беренче хатыны, икенче этажда икенче хатыны, өченче хатынына самый любимый хатыны Лейла аңа отдельный өй салдырып алган янында икенче ике этажлы. Мин ул өйне помню с детства. Хәзерге көндә юк инде ул өй. Менә шундый тарих сакланып калган. Менә сез затлы нәсел дәвамчысы буларак үзегезнең нәселегез турында да сөйләп китегез әле. Менә бу өйләр сезнең нәсел белән дә бәйле бит. Әйе, менің мені бұл қызылташтан салынған татар садиге. Әлікті мені бұл үрт менің ұлатамның дядесінің, родной дядесінің салдырған үйі. Мәчетнің янында менің ұлатамның үйі болған. Олар бай саудагерлер болған. Даже Англия білен қызмет еткенлер. Связь имели, если мануфактурой занимались, мехами занимались. Менің мені ұлатам конкретно мехами занимался. Зур саудагерлер болған. Ол тұрында Фуат Валиевнің «Сибирский татары» деген китабы, сіз білесіз бе? Онда да язылған Тушаковлар тұқымы деп жазылған. Мені шул Тушаковлар тұқымынан мен. Ғәжәйіп бой тарихлы татар бистәсіннән китәсі дә килми. Тағын бір мәгълүмәт, әлеге бистәдә ике татар урамы бар. Берсе Зәнкиев, инде безнең атаклы язучыбыз, һәм әнәтеге урам Муса Жәлил урамы исемен йөртә. Мондагы халык сөйләве буенча кошандыр мәдрәсә дә булган. Гомумән, әле монда ачылмаган мәгълүмәтләр, вакыйгалар искиткеч күп. Тарихны уку, аны өйрәнү дәвам итә. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Тубыл шәһәре, Төмән өлкәсе. Милләттәшләребез һәр яктан булган хезмәт сөючән. Чиләбе өлкәсенең Югары Урал районында яшәүче Рәшит Мөхәммәтҗанов әнә шундыйлардан. Күп еллар дәвамында мөгаллим булып эшләгән бу шәхес җирле халыкның хәтерен яңарта, кеше ватанның хөрмәт итүгә, аны саклауга яшь буынлыгына түгел, өлкәннәрне дә җәлеп итә. Рәшит Мөхәммәтҗанов белән җирле хәбәрчеләребез аралашып кайтты. Эшләгән гамәлләре буенча Рәшит Мөхәммәтҗановны укытучы, тарихчы, археолог, рәссам, журналист, язучы дип атарга булыр иде. Чөнки бу һөнәрләрне барсында башкара ул. Шулай да беренче чиратта ул педагог. Нәкъ шушы һөнәргә ия булыр өчен 1962 елда туган авылы Верхнурал районы Яңа Ахуннан велосипедта Түбән Тагилга педагогия институтына укырга керергә бара. Ул вакытларда бу төбәктә сәнгать графика факультеты булган югары уку йорты булмый. Белем алыр өчен 600 шакрым. Бу аның ихтияр көче белән максатчанлыгы турында сөйли. Нәкъ менә шушы сифатлар аркасында кызыксынучан, тирә-юньгә битараф булмаган Рәшит Мөхәммәтҗанов киләчәктә дә кирәк булган зур гамәлләр башкара. Он искал, добывал материал про старинный Верхний Уральск, про старожилов, про великих людей, которые являются выходцами из города Верхнеуральска. Когда зародилась идея создать книгу про Верхнеуральский район, у него был уже собран богатейший материал. Буларның барсында Рәшит Абдулла улы төп эше белән бергә мәктәпләрдә, районнар газетләрендә баш мөхәррир булып эшләгәндә башкарган. Рәшит Мөхәммәтҗанов 4 китап авторы. Беренче китабы «Урал елгасы» Верхнурал районы энциклопедиясы дип әйтергә була. Районның Бөек Ватан сугышы ветераннары турында «Җиңүчеләр» дигән аерым китап бастыра. «Туган як», «Җир һәм кешеләр» һәм «Соңгы эше» «Кашириннар». Бу китапларда да геройлары Верхнурал районыннан чыккан кешеләр.
Босмаларына сай бетмеген бик көп материаллары үзе бұлтырған мәктәп музейінде сақлана. Весь этот музей вот был построен, создан чисто на его инициативе. Если бы не Рашид Абдулович, то вряд ли бы у нас был музей. Куб қырлы сәләтлі, ғадәти болмаған шәхіз икәнлеген біліп, Рашид Мұхамеджановны 90-шы еллар ортасында туған мәктәбіне сызым ұқытушысы етіп шақыралар. Береді ол музей ойыштыру білән шығылына башлай. Бұ ішкі оқушыларыны да жәліп етті. Бізеу негізді болылар қолы білән башқарылса, экспозициялар жүйу Мұхамеджанов іші. Бүйік отан соғышын үйрену білән айрыша көп шығылынды де оның турында музей мүдірі. Он брал документы, но вот эти вот наградные листы. Вот и по этим наградным листам восстанавливал подвиг. Мұнда уникаль экспонатлар. Футболшылар имзалары білән Европа чемпионатынан топ. Иске оқшалар, дәңкелер, Ленин түшірілген значоклар коллекциясы. Бехнурал жерлігінде табылған файдалы қазылмалар, минераллар. Мамонт түшләре. Бұлар барсы да Рашид Абдулла ұлы өйіштірған оқушылар білән археологи қазу табылдықлары. Верхнурал қаласының бірінші мәктәбінің бай көргәзмәлі музейі Шелебір көсіндегі мәктәп музейлер арасында бірінші орында. Рәшид Абдулла ұлы іші білән өзі оқыған һәм ішләгән мәктәбіне генә түгел, шәһәребез үшін дон ясады дилер оның хақында береді. Музей бүгін Рәшид Мұхамеджанов есімін йөртті. Запомнился мне он человеком, ну, у которого вот глаза горят, когда он занимается своим делом. Мы ходили сюда с детьми на классные часы. Он очень интересный был рассказчик, потому что он очень много знал. И поэтому мы все знаем, что мужчина в школе, тем более педагог, который способен за собой повести, таких очень мало. Вот он был таким человеком. Үз артынан оқушыларды ғына түгел, туған жерінің тарихын мәңгіләштіру ішіне милләттәшләрін дә жәлеп итә. Нақ архив материаллары білән ішләп, бұ түбәкләрдә орнашқан татар ауыллары тарихын ашықлай Рәшид Абдулла ұлы. Ике ғасыр тарихы болған Үжәйленің орнына һәйкәл, оның идеясы һәм ойыштыруы бойынша қойыла. 1954 елда перспектив болмағаннар есімлігіне кіртіліп, юқ етілген ауыл кішілерін, оларның болыларын ізләп табып, туған жерлеріне жая Рәшид Мұхамеджанов. Хазір Үжәйле кішілерінің ел сайын біріге келіп, ата-бабалар рухына оят оқытулары матур традицияға кірді. Рәшид Абдулович бір уақытта меня кеңесті. Сәлімден мына шулай отыртамыз, ағын дейді пай. Рашид Абдулловичны просьбу онытмайым. Келәбез. Тауда аруақларға Құран оқиым. Шелебі өлкәсіннән Гүлдәр Хафизова, Татарлар. Сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз программа біздің екінші өлішінде. Бір ғасырлық тарих Қыткүл ауылы мәшіті. Алдағы күнде біздің балаларымыз, ұнықларымыз мұндағы ғұрып ғадәтлеріні, тәртіплеріні сақлап қаларға бүтін істерін көрсетірлер. Шуашстан Республикасы Татар Тимеші ауылы тарихы. Матур, шиста, тізік, ялт еткен татар ауылары. Татар Тимешінде мәселен қиылар көп, илерге сүкіртілген болса да, хәр бір ерт қашында дейерлік қиы бар. 10 ел дәуамында топланған экспонатлар. Әбу үш құралыны мен тоже ауылдан алып келдім. Бұл бабайның жүн тұтатырған үш құралы. Бір ғасыр ілік Түмән өлкәсі Түбән Тавдар районында орнашқан Қыткүл ауылы халқы большевиклардан соқлап қалу мақсатынан көрші соладан мешітіні көшеріп қойырға деген фикірге келі. Әмі граждандар соғышы башылану сәбәплі яңа орында ғибәдетхананы түзі бітірге үлгірмелер. 100 йылдан соң Қыткүл халқы бұл орында яңа ғибәдетхана салып шықты. Әлігі тарихи уақиға турында толырақ келесі видео язмада сөйлербіз. Бұнда татар орнаменті де кірген, матур-матур материалдардан ішленген, естелікке қалыр үшін. Біз әні сайладық, бұнда әлік бұрынғы екі этажлы мәшет орнында, қазір шунды матур, әні шунды мәшетті салып қойдық. Қыткүл ауылында ғибәдет юрты бірнеше ай ішінде түзілі. 100 ел әлік Татарстан жерлерінен көшіп келушілер, Қыткүл ауылында негізленелер, хәм мәшет түзі башылар. Кенеш ой тарқау болмай дейіп, бұрынғылар юққа айтмаген. Әти бабайларының ниятләрен насип булды менә безгә үтәргә. Авыл уртасында яңа мәшет безнең күңелләрне җылытты. Күккә күтәрелгән манарасы безнең өметләрне яңартты. Бу яш буын башлангычы. Берничә гаилә авылдашларын һәм якташларын берләштереп мәшет төзи башлый. Аларның араларында Гайша Гасина гаиләсе дә бар.
Яш архитектор Жәмилә Хөснетдинова Кыткүл ауылы өчен уникаль проект эшли. Мәчетне күтәрер өчен Бәрәкәт Хәйрия фонды аша авыл халкы, якташлар акча җыя. Һәр кеше үз өлешен кертергә тырышты. Мәсәлән, Кыткүл авылында туган Реваль Каримов бабаларының теләкләрен үтәр өчен тәүлек буе мәчет төзелешендә. Ну, мин монда туган, монда туып үскән, монда укыган, мәктәпне киндерләп бетергән. Анасын инде. Тауда ха, тауда эшлим. Эшлим пока молокода. Как бүгенге көндә. Үткән гасыр башында Кыткүл авылына Ринат Насыйровның бабасы нигез сала. Ауыл сукландыра, урамнары киң. Янгынга каршы эшләнгән тыкрыклар, берничә йорт аша куюлар, барысы да бәхетле киләчәк өчен уйланылган. Менә монда тормышта карап карагыз, нинди матур абналистиклар, яхшы материалдан эшләнгән балаларыбыз, оныкларыбыз мондагы гыруф-гадәтләрен, тәртипләрен саклап калырга бөтен эшләрен күрсәтерләр. Ислам дине, ата-бабаларыбыз хәтере, мирасы мәчет булып авыл үзәгендә калыкты. Ул зур түгел, авылда зур мәчеткә ихтыяҗ да юк. 30-дан артык кеше гомер итә монда. Ял көннәре җиткәч авылга балалар кайта. Кем белә, бәлки киләчәктә нәкъ менә алар гыйбадәт йортында никахлар уздырыр, балаларына исем куштырырлар, ислам дине канунларын тотып гомер итәрләр. Миләүшә Фатхетдинова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Элек-электән динле, мәгърифәтле һәм затлы татар авыллары. Борынгыдан килгән гореф-гадәтләрдә нәкъ менә салаларда саклана. Чуашстан Республикасы Батыр районы татар тимәше авылы шундыйлардан. Ул тирә-юндә 5 гасырга якын тарихы һәм үзенең тыюлыгы белән дан тота. Барысы хакында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Авылга керүгә 100 еллык агач каршы ала. Татар тимәше дигән исеме каян барлыкка килгән. Авылның аксакалы Тәлгат ага Шакуров белән саланның урамнарын бергәләп урадык. Может бит берәр куанда булса килгән булырга булдырган шундый ничегендә зыялы кеше. Дөрестән дә анарга тимәскә булгандыр. Бу бөтенләй ачыкланмаган. Россия хөкүмәте вакытында ревизия ясалган бөтен татар авылларына бит инде шул протоколында анда 5 авыл безнең районнан язылганнар. Шунда безнең авыл бар. Татар тимәшенең тарихын әле иренәсе дә иренәсе дип Тәлгат ага. Киләчәктә китап итеп чыгарасы иде ди. Зиратта сакланып калган борынгы ташлар, кул язмалар, нинди кызыклы ачышлар, фактларны саклый икән, әлегә бу сер булып кала. Матур, чиста, тезек, ялт иткән татар авыллары. Татар тимәшендә мәсәлән кыйлар күп, иләргә сукыртылган булса да, һәрбер йорт каршында диярлек кыйы бар. Татар тимәшендә кызганыч мәктәп ябылган, балалар күрше авылга йөреп укый. Сала халкы терлекчелек белән көн күрә, кешеннән килгәнчә авылның милли язын саклый. Мәдәният йортын төзекләндерүчләре бара, әле күптән түгел татар тимәше һәйкәлле дә булды. Авылыбыз гирләп тора. Мин үзем яңа Чебоксарда торам. Менә постоянно кайтып, барсында күрешеп торам. Аннары соң хәбәрләрне белешеп торам. Кайтучылар күп хәзер кайтып, безнең клубта уйнаучылар күп, кайтасылар килеп тора. И татарча өйрәнеп китәләр. Менә җәй буе торалар. Элекке заманнан бирле үзенең җирләре белән аерылып торган, монда безнең җирләребез бик тә уңышлы. 1000 гектар торган җиребез бар. Электән-электән бәйлиләр, бик каты матур-матур үк башлар бәйлиләр, аннарсын түгәрәкләр бәйлиләр, намазлыклар бәйлиләр, шигәләр, безнең күрше Дәрия Пагнан инде матур, мендәр тышлар, алып кышлар чиккән, минем әле үземдә дә бар, менә чиккән әйберләр. Эшсез тормый халык безнең. Хамандан нәрсәдә булса эшли. Бұрынғы мәшетнің қойшан тізілуі дә тарих тузаны білән қапланған. Яқынша 1900-ші еллар дейлер. 20-ші елына аның манарасын кеселер. Яғни аның орына манарын кескеннен сың, біздің ауыл қалқы кесме яның бұрады. Ят кішілер, ят ауылдар келіп кеселер. Шуны кескеннен сың, аны мәчет орына мәктәп болып қолана башылар. Біздің мәчетке осылай кеста мәчет болып қалған.
Бұрынғы мишлерін сақлап қалған мәшет. Тарих сұлышын тұясын береді. Мәктеп шырыннан географик картылары ілініп тұра. Қобат мәшет болып тұрғызыр үшін көп тұрышылық қойғанлар. Әлхамдүлілләх, 5 вақыт намаз оқыла бұл мәшеті бізді. Кішілер мәшетке жымуға ерей, 5 мәшетке де, 5 вақыт намазға да ерейлер. Татар тимеші ауылы өзінің тұйылығы білендә дан тата. Береді әліклеріні Сура айылғасы оққан, хәм шундықтан ол Сура айылғасы бойындағы тұйылық деп атала, хәм Шуварстанда бірден бір. Қызыл китабында орын алған жәнліклер, өсімліклер, қышлар бар береді. Әбірінші сіркәлер колониясы 1642 жылда оқтыр кәлген. Сүрілмәген жерлер техника кіре алмаған табиғат пішмағы. Өзінің уникаль флора хәм фаунасын, доланың генофондын сақлап қалған орын. Участокта 261 өсімлік өсе, шуларының 20-сі қызыл китапқа кіртілген Чувашин екіне, бірсі Россия қызыл китабына кіртілген. Мен назыма бұл уақытта сіркелеріні көріге бола ма? Бұл уақытта бік сирек көріге бола. Кен істетіргенің білен, олар бік кендесі көрінмелер. Олар ерте білен, обычны ашырға чығалар. И қияш батыранына тоже тұқланырға чығалар. Өзімні білгеннен берлі шушы орын мені тартты. Байбақлар тұрмышын көзәті өстім деме Назым әфенді. Анасың, яңғыр вақытында қашаларымаларының шында қылықларында қызықлы сипатлар бар ма? Яңғыр вақытында енді алар тирелерін еушілетірге қорқалар, алар бір ізденге бір юлданғына ерейлер, аларының қар вақыт. Бізді енді 8 ғайлы, сырқалай барлық енді 34 байбақ санадық. Аларның кәрбірсінің ерті, кәрбірс қолында өзінің ғайла ғиялары. Бар енді временный и постоянный летний норы. Табиғатта сирек үшірі тұрған құшлар, бүжеклер де тіркелген. Шунлықтан мәктәб оқушылары хәм түрлі ғолимлер де берді еш қунақ. Лейсен Хожиева, Татарлар, Татар тимеші ауылы, Батыр районы, Чувашстан. Тезден Удмуртияның Сарапул шәһәрендә милли музей ачылачақ. Ишмәкәр Зөфәт Арсланов тарихи әткәрләрне 10 ел дәвамында туплаган. Күбесе гаилә сандыгыннан. Музей элекеге татар йорты стилендә эшләнгән. Экспонатлар саны 1000-гә якын. Киләчәктә биредә экскурсиялар төрле остаханәләрдә оештырырга уйлыйлар. Музей белән якыннанрак безнең хәбәрчеләребез танышып кайтты. Менә булса үзебезнең татар йорты инде. Моны неше ел біз әзірледік. Иш һәм музыка уен құралары, халқы біз кейінләрі, сауыт-саба, юрджи қазлары. Музейді милли әткәрілер саны 1000-гә яқын. Ишмәкәр Зөлфәт Арысланов бұ байлықны 10 ел давамында топлаған. Хәр бірсінің өз тарихы көбесі ғайлә сандығынан. Әбі ұш құралын мен тоже ауылдан ап келдім. Бұ бабайның жүн түтә тұрған үш құралы. Мына бұл қылы сорық шәгісінен ясалған. Мына былай тіріп тарттырып жібергендер, ана мұндан жүн салып, ол тирәк қышешіліп, шиштарған мұл шкертілге енді. Сарапулда 9000-гә якын татар яши. Шуңа да милли әткәрләрне бер урында туплауға зур ихтияж булған. Музей тарихыбызның хәтер йорты дейішмәкәр. Мақсат өзімнің, нұрбетінде біздің татар тілі тарихыбыз, ғұрып-ғадеттеріміз тоже жоғала бара қазір. Шуның үшін аны жоғалтмас үшін аны тұрландырып, бай тарихыбызды тұрландырып, бәрібір өзіміздің келешек буынға тапсыру, өзіміздің вазифа деп айтырға да болайын деп, біздің болып тұра, бұрыс болып тұра. Береде барысы да әліккеге татар йорты стилінде әшләнген. Милли зауық білен безелген бүлмәді хәтті миште бар. Нәқ ауыл йортларындағы сыман. Зүлфәт Арыслановқа музейіне безеуде ярдәм етушілерінің бірсі Светлана Бұрханова. Біздің бұл музейіне үй хатаны әзірлегенде 4 хатын жиылып келедірек. Шул ауылда үз кәштін, ауылда нешек өзіміз тұрдық, әбилер, бабайлар нешек тұрдылар, шуларының үйлерінен іске түшіріп, шулай тұрып әзірлерге тарыштық. Шуның үшін бүтін татар халқында бетінде шегілген әйбір, бүтін нәрсені нешеклік ішленген шулай рақ етіп ішлерге тарыштық. Мұндай өзіншәлікті музейінің әхәмиетіне ең біріншілерден болып ақсақалары бая берді. Нәжип Камалов хәр яткәріні зур сақлық білен қарай. Барысында үйрәні үшін хәтті бір тәулік уақытта жетмеді ол. Өзінің тарихын білмеген милет, ол кімсіліклі милет дейлер, хәр вағыт шулай.
Менә бу тарабылдагы бу мәзине ачу бик зур эш бу. Менә мин шакатам инде бу Дилфәтнең шундый татар җанлы булырга. Нәрсә генә җыеп бетермәгән монда. Моны карарга тагын кемдин нык танышыр эшем бар, 2 сәгать йөрергә кирәк. Бер көне бу йөрергә кирәк монда. Менә монда татар җанлы кешеләр булганда татарлар яшәр дип уйлыйм мин Сарапулда. Музейне рәсми төстә сентябрь аенда ачарга телиләр. Биредә төрле остаханәләр, түгәрәкләр оештыру күздә тотыла. Керү ирекле булачак. Удмуртиядән Назир Нәманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Татарлар тапшыруы сезнең сорау тәкъдимнәрегезне истә тотып эшли. Хәбәрләшеп яшик. Исәнемен яшәгез.